Габдулла Тукай. Бала белән күбәләк. Сәлам, минем яшь рәссамым. Бүген без синең белән тылсымлы әкияткә рәсемнәр ясарбыз. Ә бу эштә безгә бөек татар шагыйре Габдулла Тукай ярдәм итәчәк. Әйдә без малайдан башлыйк. Башта яссы түгәрәк яса. Бу баш була. Баш эчендә кечкенә дулкыннар сыман кашлар ясыйбыз. Астарак этер кебек кечкенә борын ясыйк. Кашлар астында ике кара түгәрәк ясыйбыз. Бу күзләр. Һәм бер колак ясыйк. Ә хәзер чәч ясыйбыз. Колактан башлап баш түгәрәгенә параллель дулкынлы сызыксыз. Малайның маңгай чәчләрендә ясыйк. Хәзер безгә күбәләккә сузылган кулны ясарга кирәк. Нечкә дулкынлы сызыктан башлыйк. Ә хәзер пөхтә итеп бер-бер артлы бармаклар ясыйбыз. Менә шулай. Җиңнең очында бизәкләр ясыйбыз. Муеннан аска гәүдәне ясыйбыз. Аска таба сызыклар сызабыз. Алар кыңгырау кебек киңәеп китсеннәр. Менә шулай. Афарин. Малайга түбәтәй кирәк. Баш өстенә түгәрәк туры почмаклык ясыйк. Аны матур бизәкләр белән бизик. Ә хәзер бетергеч алабыз да, артык сызыкларны бетерәбез. Менә шулай. Малайның бармаклары янында күбәләк ясыйбыз. Башта овал ясыйк, ян якларында йөрәк кебек ике зур канат. Канатларыбызга төрле матур бизәкләр, сызыклар өстибез. Ә хәзер тыңла. Габдулла Тукайның бала белән күбәләк дигән искиткеч әкияте бар. Анда кечкенә малай матур күбәләкне тотмакчы булган. Ул да безнең рәсемдәге малай кебек аны тотам дип кулларын искә сузган. Күбәләк аңа булай дигән: иркәли һәм сөя кояшның яктысы. Аш буладыр миңа чәчәкләр хуш исе. Тик гомерем бик кыска, бары бер көн генә. Бул яхшы, рәнҗетмә һәм тимә син миңа. Бу әкияттә Тукай җан ияләренә шәфкатьле булырга өйрәтә. Ә хәзер буяуга күчә алабыз. Малайның киемен, түбәтәен һәм күбәләкнең канатларын яшел төскә кертәчәкмен. Синең яшел төсең бармы? Ә беләсеңме? Габдулла Тукай татар халкының чын гимнын туган тел шигырендә язган. Бу татарларның яраткан җыры. Ул аларга гаиләләрен, иләрен һәм туган җирләрен хәтерләтә. Малайның тәнен ачык көрән төскә буярбыз. Ә син Татарстанда туган тел көнен кайчан билгеләп үтүләрен беләсеңме? 26 апрель көнне. Бу көн әле Габдулла Тукайның туган көне дә. Тукай татар телен бик яраткан. Ул тел халыкның җаны дигән. Мин малайның чәчен көрән төскә буярмын. Ә син, әгәр теләсәң, сары төскә буяй аласың. Киемдәге кайманы һәм бизәкләрне кызгылт сары яки кызыл төскә буярга мөмкин. Ә минем ике төскә буйысым килә. Кара, нинди тылсымлы әкият килеп чыкты бездә. Әгәр Тукай синең матур рәсемнәреңне күргән булса, ул алар белән үзенең китапларын бизәр иде. Ә хәзер мин синең белән хушлашам. Минем белән рәсем ясаганың өчен рәхмәт. Яңа очрашуларга хәтле.